Мына һуңгы осорда концертларда ла был шигырьне һөйләп йөрелем картлар әйткәнде үтәп дип атала. Өйләнеп ебәрдем әле акыллы матур кызга, оялсан елмаеп торган нурлы серле йондызга. Картлар әйтә хатыныңа баш булып ал игелек, тезгенеңдә бер бушатһаң күрәм тимә изгелек. Фил кадәрле кәүдәм менән ирешеп торып булмас. Метр ярымлы хатынга бирешеп торып булмас. Акырып бер йодрык хуктым кухняның өстәленә, баштан ук өйрәнһен хатын йодрыктың естәренә. Хатынды ен алыштырды күзенән ут күренде, япон каратисыһыма кабарынды күбенде. Ыргып сальты әйләнделә өйдә мәхшәр башланды. Минән дә ябан үкереп атакыга ташланды. Әйләнеп колакка типте куныслы калуш белән. Шунан нәселемдә үкте этергән тавыш белән. Таба белән йыга һугып исһез итеп яткырды. Адак йөнле күкрәгемә тырнакларын батырды. Шулай итеп яшәп киттек, мин баш хәзер ул муен, баш түгел, муен командир шулыһы гына кыен. Хатынды күрһәм терктәйем тезләр калтырап тора, аш юнәтәм изән юам дөньям ялтырап тора. Сөбханалла, күз тимәһен гаиләбез нык тату. Хатын муен, мин баш булып бик матур яшәп яту.